биләүгә түгел, күлмәк итәгенә әнием төргән. Сөтте күкрәгенә кысып, балам, бәхтең белән килсәң иде дигән. Теләгең бит әни кабул булды, Ходай ишетеп, амин дигәндер. Күңелемә моңын, җанга хисен, йөрәгемә сөю биргәндер. Дүрт тәрәзле өй түрендә Каен, җил капкалы өйдән мин чыктым, Болын тугайларың чәчәгедәй туган җирем назладым, кочтым. Язмыш мине типкәләде дисәм, гөнаһ булыр. Рәхмәт язмышка. Канатларын җәйгән бөркет сыман, мин талпынып кердем тормышка. Юлларымда күпме изге җаннар, гаҗәп кешеләрне очраттым. Ләкин сагынып, әнием тудырган җир, туган туфрагыма еш кайттым. Рәхмәт сиңа, рәшәләрнең чыңын, чишмәләрнең җырын биргәнеңә. Мин бит сине кечкенәдән сөеп, саклап йөртәм һаман йөрәгемдә.